Очищення влади. Киев'та берниче саясий фирка вәкилләре Украина парламенты каршында сайлаулар турындагы канунга үзгәрешләр кертергә һәм яңа тавыш бирү уздырырга чакырды. Урам җыенын оештыручылар Виктор Янукович режимы кешеләрен хакимияттән алуны таләп итте. Илнең көнчыгышында Русия яклы сепаратистларга каршы хәрби чаралар дәвам итә. Беларуста кеше хукукларын яклаучы Андрей Бондаренко хулиганлыкта гаепләнеп 3 ел төрмәгә хөкем ителде. Мәхкәмә аны 3 тапкыр кешеләргә һөҗүм итүдә гаепли. Үзе ул моны кире кага. Бондаренко Беларусь төрмәләрендә утыручы тоткыннарның хукукларын яклаучы инновация платформасы исемле оешма җитәкчесе. Тажикстан башкаласы Дүшәмбедә 7 кеше терроризмда гаепләнеп, 18 елдан алып 22 елга кадәр төрмәгә хөкем ителде. Мәхкәмә аларны 5 сәнәгать оешмасына, шул санда Дүшәмбе янындагы алюминий заводына һөҗүм планлаштыруда гаепли. Хөкем ителгәннәрнең туганнары Азатлык радиосына бу 7 кешенең әлеге гаепне көчле физик һәм рухи басым астында танытканнарын белдергән. Пакистанның төньягында дөньяви карашлы Авами милли фиркасы тарафдарлары Бабара дәһшәти исемле канлы вакыйганы искә алып, шәһитләр көнен билгеләде. 66 ел элек хөкүмәт көчләре 650ләп коралсыз кешене үтерде. Матәм чарасына җыелган халыкка мөрәҗәгать итеп, партия җитәкчеләре Пакистанда демократик реформалар өчен көрәшне дәвам итәчәкләрен белдерде. Казакъстанның Мангыстау шәһәрендәге битум җитештерү берләшмәсе эшчеләре 2 ай түләнмәгән хезмәт хакларын ала башлады. Кичә алар җирле хакимият бинасы каршында урам җыены уздырган иде. Пикетчылар янына хакимият вәкиле дә чыкты. Эшчеләр түбән түләүгә ризасызлык белдерә. Босния-Херцеговина башкаласы Сараево урамнары буйлап Беренче дөнья сугышына багышланган тарихи трамвай йөри башлады. Биредә Сараево, Будапешт, Прага һәм Вена рәсемнәре урын алган. Проектны Босниядәге Мажар мемориал җәмгыяте оештыра.